Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олға таба бір темалар турында кыскача. Нойль Магдиев яшырыну мәсьәләсен хәл итәргә кушты. Яршаулыда барлык махсус хезмәтләр белән оператив киңәшмә узды. Йөк машиналарының күбелеше шәһәрне урап узачак. Түбән Кама һәм Яршаулы яныннан уза торган Волга М7 урау юл трассасын ачтылар. Татарстанда гадәттән тыш хәлләр министрлыгының идарә органнары һәм бүлекчеләре өчен кертелгән гадәттән тыш хәл режимы бетерелде. Тиешле күрсәтмәне республика башлыгы Рөстәм Миңнеханов имзалады. Исегезгә төшерәбез, аны Казанда пилотсыз очкычларның масса күләм һөҗүме аркасында керткәннәр иде. Барлыгы Казанга 8 БПЛА очып килүе теркәлгән, шуларның 6-сы торак массивка, берсе предприятиегә һөҗүм итәргә тырышып караган, тагын берсе елга өстендә булган урынга барлык махсус хезмәтләр вакытында килеп җитә. Бәхеткә һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләре юк. Сәнәгать предприятиеләрендә, мәктәпләрдә һәм якын тирәдәге йортларда кешеләр эвакуацияләнгән. Республика рәисе кушуы буенча кайнар туклану оештырыла, штаб җәелдерелә. Вакытлы чикләүләр аэропортта да гамәлдә булды. Ситуация на контроле. Я обращаюсь к гражданам, будьте спокойны, значит, все меры будут приняты. И есть там повреждения по автомобилям, по окнам, все эти вопросы тоже будут решены. Казанда булган хәлләрдән соң Яршаулда барлык оператив һәм авария хезмәтләре югары әзерлек хәленә кертелде. Гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта гамәлләр алгоритмын билгеләгән оператив утырыш үткәрелде. Шәһәр мэры качу урыннары мәсьәләсенә аерым игътибар бирә. У нас здесь пока достаточно много вопросов, связанными с укрытиями граждан. Необходимо еще раз посмотреть алгоритм действий управляющих компаний, жителей, старших по домам. Сегодня от наших коллег жду предложений для того, чтобы сегодня же с управляющими компаниями еще раз отработать единый порядок взаимодействия в случае чрезвычайных ситуаций. Ко всему нужно быть готовым. Хәзерге вакытта Татарстанда республика рәисе указы нигезендә элек кертелгән гадәттән тыш хәл режимы гамәлдән чыгарылды. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Татарстанда тантаналы шартларда Түбән Кама һәм Яршаулы яныннан уза торган Волга М7 урау юл трассасын ачтылар. Видеоэлемтәдә ачылышында Россия президенты Владимир Путин һәм шәхсән республика рәисе Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Разрешите открыть движение по дорогам? Разрешаю. Түбән Кама һәм Яршаулы шәһәрләрен әйләнеп узу юлларын төзүгә 2022 елда керештеләр. Трасса имин сыйфатлы юллар милли проекты буенча башкарылган. Әлеге участок 81 километр узынлыктагы 4 полосалы тиз йөрүшле автомобиль юлыннан, 10 күпердән, 6 транспорт чишелешеннән, 11 юл үткәргечтән тора. Урап узу юлы Казан, Екатеринбург, Төмән тиз йөрүшле маршруты составына керә. Ул М12 трассасының дәвамы булачак. И в целом, Владимир Ильич, никогда в истории республики столько транспортных проектов мы не реализовали. Огромные слова благодарности и очень надеемся, что дальше будем также двигаться вперед. Бекзор Ахмад, спасибо. Камоша 1 километрдан артык озынлыктагы күпер Казан-Екатеринбург тиз йөрүшле маршрутының иң зур ясалма корылмасы. Юл хәрәкәте иминлеге өчен 160 километрлы цинкланган барьер киртәсе куелган. Күперләрдә, юл үткәргечләрдә һәм транспорт чишелешләрендә 50 километрдан артык электр яктырту линиясе монтажланган. Торак пунктлар янында тавыштан саклаучы экраннар төзелгән. С помощью уже нового нацпроекта «Инфраструктура для жизни» продолжим качественно обновлять дорожную сеть, расшивать так называемые пробки и узкие места, формировать более комфортную среду для жизни в российских городах и поселках. Шаулыга шәһәрне әйләнеп узу юлы кирәк иде. Бүгенге көндә Яршаулы аша 24 километр озынлыктагы федераль трасса уза. Бу беренче автомобиль юлы дип атала. Тәүлеккә бирдә 60 меңнән артык машина уза. Нагрузка и на экологическое состояние города, транспортные пробки, которые имеют место быть, дорожно-транспортные происшествия, которые время от времени происходят.
на Казанском проспекте, на первой дороге. Но вот с учетом всех этих обстоятельств был построен обход города Набережные Челны и Нижнекамск. Яңа юл ярдәмендә йөк машиналарының күп өлеше яр чалыны урап узачак, моңа бәйле рәвештә транспорт йөкләнеше дә кимиячәк. Лилия Гатина, яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен яр чалыда Беларусь аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Бу юлы чалыларга нәрсә тәкъдим итәләр? Алга таба күрсәтербез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый, моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм төрек текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Күп гаиләләрдә балык яңа ел өстәленә мәҗбүри атрибут, шуңа күрә халык бәйрәмгә бөтен көчен куеп әзерләнә. Камчаткадан диңгез продуктлары сатып ала. Инде барысының да күңелен яулаган Камчатка улдыгы һәм балыгы яңадан ярчалыда. Ашыгыз, диңгез атлы ризыкларын Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бәйрәмнәр якынлашып килә, чалыга быелгы соңгы тапкыр Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе килде. Яңа ел һәм раштуа өстәлләре ит ризыклары һәм салатларның төрлелеген күздә тота. Әмма өстәлнең төп бизәге әлбәттә кызыл улдык булып тора. Пожалуй, ни один новогодний стол не обойдется без красной икры. Мы привезли вам отборную, зернистую, слабосоленую корочку. Она богата витаминами, микроэлементами. Шикарная корочка. Сөләйман балыгы патша бикәсе, майлы балык һәм кызыл улдык. Туп-туры сезнең өстәлгә диңгез атлы ризыкларының бик күп төрлелеге. Ассызланган балык, шулай ук салкын һәм кайнар ысул белән ысланганнары да бар. Моннан тыш киштәләр яңа продукция белән тулланды. Креветкалар, стейклар, мидийләр һәм башка продукцияләр. В гости поэтому набрала. В тот раз я взяла, мне так они понравились. Я взяла и тунца, и чавычу, белорыбицу, и еще что-то какую-то. В общем, разных набрала. Ассортимент большой, рыба вкусная, и слабосоленая, и копченая. Нравится. Белорыбица вкусная, чавыча вкусная. Вот что знаю, что чавыча хорошая рыба, вот ее и беру. Ну и икры взял еще. Чавыча малосоленую сам солить буду, очень даже вкусная. Я каждый раз прихожу, покупаю. Диңгез атлы ризыклары бәйрәм өстәленең лаеклы бизәге булачак. Грин сәүдә үзәгенең беренче катында 31 декабрьгә кадәр Камчатка балыгы һәм кызыл улдык сатып алырга ашыгыз. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. НТВ+, каналы, от которых не оторваться. ТВ-приставка и годовая подписка по специальной цене. Я согласна. Новогоднее чудо с Камчатки к вашему столу. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 23 по 31 декабря. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус.